Дәүләт Советы фойесына бүген иртәдән кызыл кәнәферләр һәм розалар китерәләр. Түрдә Илдус Мастюковның фотосы. Аннан ул үзенә генә хас булган шәмләйем карап тора. Бүген легендар конструкторны соңгы юлга озаталар. Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, Татарстан рәисе хакимияте җитәкчесе Әсгать Сәфәровлар килде. Бүген залда сәнәгать оешмаларында эшләүчеләр күп, Россия геройлары да монда. Последние годы мы только начали широкую общественность открывать глаза на важность этой службы, которому он посвятил свою жизнь. Вот сейчас мы это понимаем, что это такое. Почему? Потому что страна наша имела систему свой-чужой, так и назывался, там выдающиеся ученые, о которых мы вот сегодня говорим и вспоминаем, и их благодарим. Они отдали свою жизнь, служили, кому как это приходилось, честно, добросовестно, над созданием этой системы. Илдус Мастюков Казан электрофизика, соңрак радиоэлектроника фәнни тикшеренү институтының директоры була. РСФСРның атказанган фән һәм техника эшлеклесе, Татарстан фәннәр академиясының мактаулы академигы, Россия хәрби тарихи фәннәр академиясе әгъзасы да. Бүген Россиянең сәнәгать министры, Ростех компаниясе һәм Россия хөкүмәте рәисе Михаил Мишустин исеменнән кайгы уртаклашу телеграммалары юллаганнар. Только что получили соболезнования от имени председателя правительства Российской Федерации господина Мишустина, и разрешите его огласить. Ушел из жизни Ильдус Вячеславович Мастюков, выдающийся ученый, конструктор, создатель уникальных образцов специальной и военной техники. Республика рәисе сүзләрен Фәрит Мөхәммәтшин җиткерде. Рөстәм Миңнеханов үзе командировкада. Дәүләт Советыннан, Казаныбызның үзәгеннән Затыйгалы дигән тәкъдим Рөстәм Нургали Миңнеханов үзенең сүзләрен, үзенең теләкләрен үзеннән дә минем аркылы җиткерергә кушты. Бик хөрмәтле кеше, талантлы кеше. Илдус Мастюковны СССРның яшерен татары дип йөрткәннәр, аның эшләнмәләре турында хәтта якыннары да белмәгән. Ул уйлап тапкан свой-чужой радиолокацияле танып белү системасы дошманны ачыклауда нәтиҗәле алым булып тора. Хәзердә махсус хәрби операциядә кулланыла. Шушы хезмәте өчен 34 яшендә Илдус Мастюков социалистик хезмәт герое исеменә лаек булган. Оборона ягыннан аның разработкалары бүгенге көнгә кадәр безнең армиядә куллана. Ул шундый зур эшләр эшләсә дә бик тыйнык, бик интеллигент кеше. Аның исеме бөтен дөньяга билгеле габгади инженердан атаклы оешманың генераль конструкторы дәрәҗәсенә күтәрелә. Моннан тыш 50 фәнни хезмәт авторы зур галим була. Татарстан геройлары иҗтимагый оешмасына нигез сала. Бүген аны белүчеләр, аның белән эшләүчеләр кешелеклелеген искә ала. Ул безнең оешманың соңгы вакытларга кадәр президиумына әгъзасы булып торды. Һәр вакытта чаралар нинди чара уздырмасак та ул бик теләп керә иде безнең чараларга. Илдус Мастюков яшь буынны ватанпәрвәрлек рухында тәрбияләүгә дә зур өлеш кертә. Безнең эш менә яшьләр белән эшләргә, патриотик эшне алып барырга. Якыннары һәм гаиләсе аны эчкерсез, ихлас һәм ихтирамга лаек кеше буларак искә ала. В семье он был простым. Гаиләдә ул гади иде, тормышны яратты, дуслар белән бергә җыелуга, кунаклар килүенә сөенә иде. Гаҗәеп ачык кеше булды. Илдус Мастюковка 96 яшь иде. Аны Арча зиратының батырлар аллеясында җирләделәр. Индилә Хөсәйнова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.